Biz birге деп җырлый Элвин Грей. Ул бүген якташларын озатырга дип махсус килгән. Егетләр дә кул биреп рәхмәт әйтә. Җырчы монда беренче тапкыр чыгыш ясый. Хәзер бөтен ил белән берләшер чак ди. Әлеге егетләр арасында үзенең дә дуслары, якыннары барлыгын әйтте. Бүген барысының рухын күтәрүче популяр җырларын башкарды. Бүгенге репертуар үзенчәлекле. Безнең батырларга көч бирә торган, ышаныч бирә торган ирләр булды. Уфтанма, без бергә, елама, ярһыма. Без аларны көтәбез һәм шулай кайтканда без аларны шулай каршы алырга тырышачакбыз. Шулай концерт белән күңелле итеп. Егетләр җырчы аша гаиләләренә, хезмәттәшләренә сәламен җиткерә. Третья рота, второй взвод, всем привет. И он сказал... Башкортстаннан өлешчә мобилизациягә чакырылган егетләр хәрби әзерлекне Казанда танк училищесы полигонында үткән. Барысы да армия сафларында хезмәт иткән була. Бергә генә йөрергә кирәк. Карап, үзебезнең җирләрдә хаклап, шаган йөрергә кирәк. Бөтәһенең дә рухы күтәренке. Шуның өчен бөтәбез дә җиңү белән кайтырбыз дип ышанабыз. Татлы телдең төбе шәрбәт, мөлаем. Тибрәһен су шәрбәт телем һәр даим. Бирдең Тәңрем телде безгә һөйләтеп, туры юлга телде шуга әйдәем. Һез курыкмагыз. Без бака исән булганда, һез тынычлыкта, һез безнең тыл дигәндә, безнең үзәк ерләрне үзегез карага тырышыгыз, һәм безнең балаларны тәрбияләгез. Һәм нык булыгыз. Казан югары танк училищесы командиры Кирилл Кулаков полкның тулысынча әзер булуын әйтте. Хәзер алар илнең көньягындагы полигоннарның берсенә хәрби әзерлекне дәвам итәргә озатыла. Вы должны как никогда сейчас сплотиться. Сез бердән булырга тиеш, яныгызда хәрби туганыгыз тора. Кайсы шәһәрдән, районнан чакырылсагыз да, иңне-иңгә терәп, ярдәм итәргә тырышыгыз. Егетләр Элвин Грейдан уфтанма җырын сырап җырлатты. Үзләре дә кушылып җырлады. Аның сүзләре бүген аеруча символик яңгырады. Олег Мельников, Яңа Гасыр каналы.